Иркәнур һәм Рәфиз Ганиевларны авыр хезмәт белән куркытам димә. Икесе дә авылда туып, эш белән чыныгып үскән. Моңарчы да шәхси ярдәмче хуҗалыкларында терлек туарны күпләп асраганнар. Масштабларны киңәйтергә 2019 елда Агро-стартап программасы буенча алган 3 миллион сумлык грант ярдәм иткән. Şu programın negizinde bizning xo'jalik bugungi kunda 67 bosh negizli iritirlik tuta. Yetişen toylar üstüremiz. Agrofirmadan şuşa korovnikni satıp alaldık. Bugungi kunda özümüzning 90 gektarga yakın yerimiz var. Şunda 60% aның egen üstüremiz. Kalganı mnoголетка пішен üstüremiz. Эш кешене эшле дә итә алган Ганиевлар терлек абзарларын да иркен итеп әзерләп куйганнар. Биредә бер юлы 100 баш асрап була. Аның яртысын ашлык саклау урыны иткәннәр. Кышкылыкка җитәрлек күләмдә терлек газыгы да әзерләгәннәр. Печән һәм салам иемнәре генә дә ни тора. Югары сыйфатлы сөтне үткәргечтән агызып, суытып, Казан шәһәренә озатабыз ди хуҗам. Рәфиз Габбачның фермер хуҗалыгы ничә кирәк башка фермер хуҗалыклар белән чагыштырганда инде күпкә алга киткән дип әйтергә кирәк. Аның инде бүгенге көндә җире дә бар, помещениялары да позволяет, техникалары да җитәрлек күләмдә сатып алды. Аның бүгенге көндә баш саны да кисәтелгән нормаларга туры килә. Терлекләрнең саулыгына да фермерлар җитди игътибар бирә. Аларны вакытында Удмуртия һәм Арча районы нәсел хуҗалыкларыннан алып кайтканнар. Hayvanlar 100% identifikatsiya үткән, лейкоз юк, bütün ветеринария таләпләренә туры китереп, bütün эшләрне вакытында эшләп барабыз. Район ветеринария берләшмәсе bütün тиешле вакцинацияләрен вакытында үтәп бара, хайваннарыбыз да сәламәт. Алда кенде планнарыбыз баштанын bir 20%, 30%-ка булса да арттырырга. Карап торышка җайлы булса да, эш гел көйле генә бармый ди Рәфиз Ганиев. Проблемаларны ул район җитәкчелегенә дә җиткерде. Алмаз Әхмәтшин шишелешне авыл хуҗалыгы идарәсе белән берлектә эзләргә киңәш бирде. Ягулык майлау материаллары бермә-бер артты. Аннан соң күп фермерләрнең хуҗалыкны тиешенчә алып бару өчен җирләре җитешми. Җир вопросы тора. Чөнки bir ныклап аякка басып китәр өчен, керемне алыр өчен безнең абортты җирләребез дә булырга кирәк бит. Төрле культуралар чәчер өчен һәм техникаларны яңартыр өчен. Нурлат районында 72 фермер хуҗалыгы исәпләнә. Агро-стартап программасы эшли башлаганнан бирле 14 фермер грант алуга ирешкән.